Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Хазур ТВ каналын караучы тамашачылар. Минем беренче уразам турында сөйләп китәсем килә. Минем беренче уразаларым, беренче ураза көннәрем ул инде авылда башланды. Мин үзем авыл егете буларак, кеше-кешедән әби бабай тәрбиясендә тәрбияләнеп, әти-әни тәрбиясендә үсеп, без инде шушы дини мөхитне күреп үстек. Шуңа күрә без инде кеше-кешедән әби бабайның ураза тотканын күреп үстек. Шушы матур тәрбиядә тәрбияләндек, шушы матур мөхиттә үстек, Аллага шөкер. Беренче уразаларым, әйткәнемчә, авылда башланды. Инде һәрбер кечкенә бала инде кеше-кешедән шушы мөхитне күреп үскәч, ул инде аны үзе дә шушы уразаны тотып карыйсы килә башлый. Һәм инде авылда бергәләп әби бабай белән сәхәр ашап, шушы уразага Аллага тапшырып керешәсең. Шушы уразаны тотып чыгу минем өчен, менә шушы беренче көннәремне тоту бер дә кыен булмады дип әйтәсем килә. Киресенчә, ул бик тә җиңел булды, бик тә рәхәт булды. Чөнки без кеше-кешедән күреп үстек, бабайларыбызның бик матур иттереп киенеп, бер-берсенә ашка йөрүләрен, дөресрәк әйткәндә, авыз ачтыруларны күреп үстек. Хәзерге тел белән әйткәндә, бу инде ифтар, шулай һәрбер өйдә көн саен кемдәдер булса авыз ачтыралар иде. Ураза тоткан кешеләр, ул бабайлар да, әбиләр дә, ул инде кызлар да, егетләр дә, кемнәр ураза тота, шулай бергәләп шушы матур мәҗлесләргә йөреп, ифтарларда катнашып, бик матур иттереп үткәрәләр иде. Мин кечкенә чакта шушы мәҗлесләрне, шушы көннәрне, ураза айларын дип әйтик, ул инде хәзер дә, Аллага шөкер, арта бара, бик күп яшьләр хәзер ураза тоталар, дингә киләләр. Без инде әйткәнемчә, кеше-кешедән бу мөхитне күреп үскәч, без бу адымга, шушы уразалар тотырга без бик тә җиңел килдек. Аллага шөкер. Бер нинди авырлыгы юк аның, ураза тотуның, шуңа күрә бер дә куркырга кирәкми ураза тотырга. Сәхәр әйткәнемчә, сәхәр ашап, ниятләп, инде куйгач, рәхәтләнеп тотасың шушы уразаны. Ул көн сизелмичә үтеп тә китә. Җәй көне әлбәттә көннәр озынрак, кызуда була, кайчак бәлки эчәселәр дә килеп китәдер, ашыйсылар да килеп китә, ләкин инде ураза ул тәнгә рәхәтлек бирә, җанга шифа бирә диясем килә. Шуңа күрә ураза тоткан кеше ул сәламәт кеше. Ул инде безнең сәламәтлегебезгә, организмыбызга бер дә зыян китерми. Киресенчә, файда бирә, шифа бирә. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, ураза тотырга куркырга кирәкми. Ул инде әйткәнемчә, 1-2-3 көннән башлап, әкрен генә шушы көннәрне инде арттырып, инде тулысынча ураза айларын тота башлау, ул инде шулай гадәткә керә. Һәм инде ул матур гадәт булып керә. Без инде, Аллага шөкер, шушы уразаларны тотабыз икән, шушы дин мөхитендә яшибез икән, бу бик тә әйбәт. Шулай булсын, уразаларны тотып яшик, дини мөхиттә яшик диясем килә. Кеше-кешедән балаларыбыз да шушы матур мөхитне күреп үссеннәр иде. Һәм инде әкрен генә алар да бала чактан уразаларны тота башлап, матур изге гамәлләр кылып яшәсеннәр иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле Хазур ТВ каналын караучы дуслар.